Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез иншаллах. Булар ахиретне искә төшереп, кайгыру, боегу, моңсулану турында. Ни өчен дигәндә, muhterem kardeşler, бик күңелле яшибез. Аллага шөкер, шулай бит. Бик күңелле яшибез. Һәм каян гына карасаң да көлке, уен, каян гына карасаң да шаяру, кешене көлдерергә тырышу, шулай бит. Хәзер инде кеше дә күп сорап тормый. Бармак күрсәтсәң дә көләргә мөмкин, шулай бит. Ул гына түгел, шушы кеше көлдерүчеләр, комиклар дип әйтик инде, зур дәрәҗәдә хәзерге заманда. Алар үзләренә күрә бер клоун бит инде, шулай бит. Элеккеге вакыт белән карасак, патша тирәсендә йөрүче бер клоуннар, шутлар. Әмма алар хәзер чыннан да дәрәҗәдә. Бу, muhterem kardeşler, теге аларны кимсетеп әйтер өчен түгел, һәм көлмәгез дигән сүз дә түгел. Әмма кеше алдында көлеп елмаеп йөрү ул бер нәрсә, ләкин шул ук вакытта күңелеңдә йөрткән хис ул икенче әйбер. Менә хәзер кеше алдында әлбәттә мөселман кешесе елмаерга тиеш. Күңеле күтәренке булырга тиеш, кайфы күтәренке булырга тиеш. Чөнки син шул рәвешле кешегә дә үзеңнең күтәренке кайфыңны ияртәсең. Әмма күңелеңдә синең булырга тиеш боегу, кайгыру. Нәрсәгә? Ахирет көне турында. Үлүең турында. Аллаһ Тәгалә каршына килеп басасы көн турында уйлап. Менә шушы уйны, muhterem kardeşler, хәзер безнең шайтан куырга тырыша башыбыздан. Һәм шуңа күрә шуның кадәр көлкеле әйберләр бик күп хәзер безнең якын тирәбездә. Инде генә тормыш авыр булса да, әмма бу әйберләр бетми. Шулай бит. Телевидениедан да, тормышта да. Һәй вакытта кризис булганда киресенчә концертлар күбәеп китә. Кеше онытылырга тели, концертларга йөри, шулай бит инде. Шундый урыннарга бара. Менә шуңа күрә дә әлбәттә бу бик бер караганда күңелне юата, әмма икенче яктан караганда хакыйкатьне бер кая куеп булмый. Иң зур хакыйкать ул кешенең үлеме һәм Аллаһ Тәгалә каршына килеп басуы. Бу хакыйкатьне син ничек кенә теләсәң дә син аны үзгәртә алмыйсың. Һәм синең максат моңа әзерләнү. Моны уйлау, моның өчен борчылу. Кай вакытта менә уйнап көлеп йөрисең дә, берәрсе килеп вафат булган әтиеңне, әниеңне искә төшерә. Синең әзрәк шулай бит күңелең төшеп китә шул вакытта. Хатирәләргә батасың, чумасың. Ахирет көне дә, үлем дә, muhterem kardeşler, ул шулай. Без аны бер вакытта да исебездән чыгарырга тиеш түгел. Ул безне тереслеккә өчен барлыкка кайтара торган әйбер. Аны беренче типтә булмый. Кичә түгел, икенче көн әбиләр белән сөйләшеп утырдым, аларга инде 80 тула. Алла бирсә менә бер әбигә. Ул әйтә, тагын бер 5-6 ел яшәсәм иде әле. Әйтәм, апа, 5-6 ел яшәрсез дә тагын 5-6 ел яшим дип әйтерсез, тагын 5-6 ел яшим дип әйтерсез. Әйтәм, ул бит мәңге алай бара алмый. Үлемнән куркам ди. Үлемнән куркам ди. Үләргә китергә куркам ди. Ул инде олы кешенең битендә аның теге акылы да хәзер балаларныкы кебек була, самими, шулай бит. Чыннан да ихлас күңелдән ул аны шулай дип әйтә. Үлемнән куркам ди. Менә шулай әзрәк кенә тагын бераз яшәсәм иде әле ди. Muhterem kardeşler, менә шушы күпме генә яшәсәң дә, әлбәттә барбер ул яшәп туеп булмый, барбер китергә бер көн җитә. Ничә яшьтә булсаң да. Менә без әле яшьләр. Бер караганда диндә булгач, намаз укыгач, без инде уйлыйбыз, әзер дип. Юк, әзер түгел. Әгәр дә башыбызга берәр авыру килеп төшсә, больницага кирип ятсак, операциягә, безгә әйтсәләр, или сән каласың, или үләсең дисәләр, шунда курку керә күңелгә. Юк, әзер түгел, muhterem kardeşler. Үлемгә бер кем әзер түгел. Кемне генә алсаң да, барыбер ул безнең өчен куркыныч әйбер. Мин әзер дип бер кем әйтә алмый аны. Ул сафсата. Кемдер әйтә, менә Дәҗҗал килсә ди, Мәһди килсә иде ди, чыгып китәр идем ди. Кая чыгып китәсең син? Син кая чыгып китә аласың? Әйтә, чаңгыны ал да
басуга чыгып кер бер атнага. Бер атнага түгел, бер көне чаңгыны кидем дә урамның башына җиттем, чаңгыны кулга алдым да кире кайттым. Тәмсез булмый булай. Монда җәргә шулай бит сикереп булай. Хәл бетте, анда менеп җиткәнче урам башына. Артка шуа башлады чаңгы, анда үзе бармый икән ул. Моторчык куясы килә башлады. Чаңгыны күтәрдем дә кире кайттым. Менә шундый хәлдә без, мөхтәрәм кардәшләр. Шуңа күрә дә барбер без әзер түгел, нәрсә генә әйтсәң дә. Әзер булыр өчен, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә инде Аллаһ Тәгаләне күңелдән чыгармаска кирәк. Аллаһ Тәгалә турында уйларга кирәк һәм Аллаһ Тәгаләне яратырга кирәк. Ни өчен Аллаһтан яратырга кирәк? Шушы хәлдә мин яраткан затым янына барам дип уйлау гына безгә булышырга мөмкин. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы уйлар барбер безне ниндидер бер боегуга, моңсулыкка төшерә. Һәм сахабаларыбыз, табигиннарыбыз, галимнәребез Аллаһ Тәгалә белән икәүдән икәү генә калганда, моның турында бик тә кайгырганнар. Хәзер Аллаһ Тәгалә белән икәүдән икәү генә калып булмый. Ни өчен? Телевизор бар. Һәм интернет бар телефонда. Бу Аллаһ Тәгалә белән бергә калырга безгә кыйммәт чаулый. Үзең генә калдың икән, кеше нишли? Шунда кесәсеннән телефонын чыгара да телефонга кирип китә, шулай бит. Аллаһ Тәгаләгә вакыты юк. Элек телевизор юк, телефон юк. Мәсәлән, утырасың өйдә үзең генә, лампаны кабыздың, нәрсә турында әйтәсең? Алла турында уйлыйсың инде, шулай бит. Тормыш дисең, үткән гомер дисең, киләчәк дисең, зикр кылыйм әле әзрәк дисең, намаз укыйм әле дисең. Хәзер Аллаһка шөкер, телефон бар, шулай бит. Андай уйлар уйлыйсы юк. Менә бу әйберләр, мөхтәрәм кардәшләр, шушы үлемне, я булмаса ахиратны, шушы уйлауны куып торалар бездән. Чын халәтебезне, чын барлыкны без онытып җибәрәбез. Безгә бит инде 15 яшьтә түгел, 18дә түгел, шулай бит 25дә түгел. Яшь бара әкрен-әкрен генә. 40ка 50гә чыккан кешеләр дә бар. Бу инде үзенә күрә бер сиңа искә төшерү, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә бу хакыйкатьне аны барбер исеңдә тотарга кирәк һәр вакытта да. Умар радиллаһу анһу булай дип әйтә торган булган: Үзегезнең җаннарыгызны үлчәгез, сезнең гамәлләрегезне үлчәгәнчегә кадәр дигән. Ягъни үзегезгә бәя бирергә өйрәнегез ди. Умар радиллаһу анһу. Куръан-ы Кәримдә бар бу сүзләр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. Үзегезгә хисап бирегез, сезгә хисап бирелгәнче. Кем син? Нинди тормыш белән яшисең син? Хәзерге вакытта нинди гамәлләрең бар синең? Әгәр дә утырып шуның турында уйласаң, бер изге гамәлең дә юк икән дигән нәтиҗәгә киләсең. Иртә белән кылган изге гамәлеңне син обедта сөйләп савабын бетердең инде. Кич белән сөйләп савабын син бетердең инде. Аның савабы юк хәзер. Шуңа күрә дә үзеңгә хисап бирергә өйрән. Үзеңгә хисап биргән сайын, үзең турында уйлаган сайын күбрәк изге гамәл кыласы килә. Күбрәк изгелеккә омтыласы килә, чөнки син үзеңнең яраксызлыгыңны, кимчелеклегеңне булуыңны аңлыйсың. Әлбәттә Аллаһ Тәгалә каршында. Шулай ук Умар радиллаһу анһу дәвам итеп әйтә: Үзегезнең җаныгыздан сорагыз хисапны ди. Сездән соралганчы ди. Һәм тормышыгызны бийек максат белән бизәгез ди. Бу нинди бийек максат? Ул кыямәт көне. Ул кыямәт көне. Бийек максатыбыз безнең кыямәт көне. Чөнки бу көннән беркем дә качып кытыла алмас. Безнең мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда качып кытыла торган мөмкинчелекләребез күп. Бер кая барасың килмәсә, нәрсә дисең? Авырым дисең. Кытылдың. Менә монда әле бер абзый килеп әйтте, балаларның туен күчердек җәйгә ди. Февральдә булырга тиеш. Кияүгә чыгасың килми, янәсең килми, нәрсә дисең? Мин әле әзер түгел дисең. Бетте. Проблема түгел ул. Анда әйберне күчерергә була. Проблема түгел. Әгәр дә инде бик каты проблема килеп чыкса, асылнасың. Шулай бит, все, кытылдың. Кеше шулай дип уйлый. Зур-зур проблемалар чыкты, менә әле бер яшь кенә спортсмен асылны белде, бурычлар ди минем ди. Кредитлар, бурычлар бик күп ди. Асылында да шуның белән кытылдым дип уйлый. Бетте.
Үлдем дә бетте ди. Ягъни качты бу дөньядан. Кем сорый үлгән кешедән шулай? Беркем сорамый үлгән кешедән. Беркем сорый алмый. Әмма кыямәт көнендә, ахир заманда, анда берничә кытылып булмый. Аллаһ Тәгалә каршына килеп басасың, бетте, бу факт. Анда кеше күп мине күрмәсләр, юк. Бөтен кеше дә ихтиятта, бөтен кешене күрәләр, бөтен кешене табалар, бөтен кеше дә килеп басачак. Менә шушы көнгә әзерләнегез ди Умар радиллаһу анһу әйтә. Менә моның турында уйласаң, әлбәттә, күңелгә борчу керә. Бу дөньядагы проблеманы уйлап безнең борчу керә күңелгә. Нишләрмен икән дисең. Менә шунда повестка килеп төшсә, вы вызываетесь в качестве свидетеля. Прокуратурадан сиңа килеп төшә, шулай бит инде. В качестве свидетеля. Уже курку керә, шулай бит инде. Шалтырата башлыйсың таныш белешлек прокуратурларга, чөнки бүген свидетель, иртәгә переквалифицируют подельникка, берсе көнгә паровозом пойдешь, как организатор. Шулай бит. Менә яхшы беләсең системаны, таныш система. Инде борчыла башлыйсың, нишләргә дисең? Эзли башлыйсың тегезен, монсын, фәлән, фәсмәтән, танышлар, бармаска, несовершеннолетний ребенок, сердечный приступ, запланированный отпуск, шулай бит инде. И все. Кыямәт көнендә кытылып булмый бу әйбердән, мөхтәрәм кардәшләр. Кыямәт көнендә кытылып булмый. Анда алай кытыламыйсың син. Бер нәрсә әйтә алмыйсың. Әлбәттә, кыямәт көне өчен мөселман кешесе күбрәк борчылырга тиеш, шушы повесткага караганда, бурычларга караганда, ямаса башка шундый әйберләргә караганда. Кайбер бурычлы кешеләр дә кемгә бурычы шундан качып йөриләр. Әмма бит Аллаһ Тәгаләдән кача алмыйсың, Аллаһ Тәгалә синнән сораячак бу бурычны. Аның өчен курыкмый ул, борчылмый. Төн якыларын аның өчен калдырмый. Шушы кешедән куркып калдыра. Ул кеше нәрсә ул? Ул кешене сине таба алмый, әгәр син берәр кая китсәң. Менә шуның турында уйлагыз ди Умар радиллаһу анһу әйтә. Икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аудул марда ва табагул җанаиз тузаккиркум ал-ахира." Авыруларның хәлен белегез, җиназаларга барыгыз, бу сезгә ахиратны искә төшерер ди. Бу сезгә ахиратны искә төшерер ди. Мөхтәрәм кардәшләр, авыру кеше янына баргач, син инде барыбер икенче төрле булып кайтасың. Менә мин үземнән генә беләм. Әлхәмдүлилләh, безгә теге имамнарга шундый бер бәхет бар. Мәйт күмү дигән әйбер. Чөнки дөньяга артык бәйләнә башласаң, Аллаһ Тәгалә бер мәйт биреп куя шулай бит. Барасың да бөтенесе үз урынына кайта. Менә син аны тотып карыйсың. Бөтен кешеләр бит мәйтне тотып караганы юк. Менә ул ята хәзер. Шәрә синең алдыңда. Оцинкованный я булмаса нержавейкадан ясалган тагыракта, йомшак җирбедә ятмый ул шулай бит. Тимер өстендә. Булай гына ул тимер өстенә син гомердә ятмыйсың. Ваннага яткан вакытта да ятмыйсың әле син шулай бит. Әле ул ванна, әле ул рәхәт, җылы су белән шулай бит. Әле җылытып асларын син анда кире утырасың. Монда сине урамнан әле генә алып кергән, тагыракка салып куялар. Шунда ята ул. Бер нәрсәсе юганың һәм бер нәрсә кирәкми аңа. Уң якка авыштырсалар, уң якка авыша, сул якка авыштырсалар, шул сул якка авыша. Менә шундый хәлдә бөтенебез дә калабыз дип синнән соң уйлыйсың. Кыш көне 20 градус салкында сине алып баралар да кабергә салып кайтып китәләр кешеләр. Менә яныңда беркем калмый. Тукта әле, күңелсез булмасын бу кешегә дип яраткан хатыны да калмый, баласы да калмый, эте мәчесе дә калмый. Шул ук телефонын да салып куймыйлар, шулай бит. Күңелсез булмасын әле моңа дип. Телевизорын да салып куймыйлар. Бар әйбере дә шунда. Булган бөтен әйбере шунда, гамәлләре. Беркем калмый, бер яраткан кешең дә калмый шунда. Калса да утыра да әзрәк, манкаларын агыза да кайтып китә. Тоңа башлагач. Беркем калмый. Шуңа күрә менә бу дөньяда, мөхтәрәм кардәшләр, син үзең генә. Синең бүтән бер кешең дә юк. Син үзең генә. Менә шуны уйлады, шуның турында кайгырды. Авыру кеше янына баргач, үлгән кеше янына баргач, син шуны искә төшерәсең.
Мәрхүмнәр янына баргач, шуны искә төшерәсең. Зиратларга баргач, шуны искә төшерәсең. Менә бу анда мөселман кешесенә йөрергә кирәк. Яшерен батырын түгел шулай бит. Соңгы тапкыр зиратка да инде без күптән хәзер барганыбыз юк. Качан бардык соңгы тапкыр зиратка? Мәрхүмнәрнең каберләрен карап кайтырга. Күптән барган юк. Атна сайын барсаң да бер зыяны юк аның. Hiç югында шулай бит әнә татар зиратына барып килсәң дә машиналы кешегә бер җай булганда кирип чыксаң, шимбә якшәмбе көннәрендә барбыр әзрәк кенә гыйбрәт ул мөхтәрәм кардәшләр. Менә шуңа күрә дә шулар янында катнашыгыз күбрәк сезгә ахиратны искә төшерер. Кысканча каршы хәзерге заманда үлгән кешене затсалар да ахират искә төшми кешеләрне. Менә Хәйил Хам Шакиров вафат булып китте шулай бит инде. Аны затырга бик күп кеше килер. Әллә нинди кешеләр президент та килер, шулай бит министрлар да килер. Әмма бу әйбер аларны ахиратны искә төшерер микән? Хәзер кешене күмгәндә мине булай күммәсләр дип уйлый кеше. Мин шушылай ятмам дип уйлый кеше. Бөтен кеше шулай булачак. Элек Марҗани мәчетендә күмәләр иде, Марҗани мәчетеннән алып киләләр иде. Үлгән бөтен татар кешеләрен, чөнки бигрәк тә зур кешеләрне, язучыларны, композиторларны да, чиновникларны шунда җаназа намазы укып күмә торган булганнар. Бу берсендә бер мулла белән утырганда шунда бер зур дәрәҗәле кеше әйтә икән. Мин гомердә мәчеткә бармыйм дип әйтә. Бу мулла әйткән, ярар килмәсәң алып килерләр дигән. Ягъни барбер сине мәчеткә алып киләчәкләр җаназаны укырга. Татар кешесе булгач, ул нәрсә генә әйтсә дә, шулай бит барбер инде мулла белән җаназа белән аны күмәргә тырышалар. Исән чагында теләсәң нәрсә сөйләп йөрсә дә. Ярар алайсаң алып килерләр, алып киләләр. Мөхтәрәм карашлар алып киләләр. Менә шуңа күрә дә моннан беркем дә котыла алмый. Бер хикмәтле кеше, хаким иясе күрә бер төркем кешеләр затып баралар бер үлгән кешене. Һәм дуга кылалар ул кешегә. Я Рабби, аңа рәхмәтеңне насыйп ит дип. Бу кеше хикмәтле кеше буларны күрә дә әйтә, сез аларга түгел, Аллаһның рәхмәтен үзегезгә сорагыз ди. Ни өчен? Чөнки ул инде эч әйбердән кытылган ди. Нәрсәдән? Беренчесе, ул үлемне күрде ди. Үлем фәрештәсен күрде ди, җан бирде ди. Икенчесе, шушы җан бирүнең ачысын татыды ди. Һәм өченчесе, соңгы сулышның нәрсә икәнен аңлады ди. Ә сезгә әле аны күрәсе генә бар ди. Ягъни ул инде үтте хәзер сынауны шулай бит. Менә үлем мөхтәрәм кардәшләр, аның үлү процессы да ул куркыныч әйбер әле. Үлем фәрештәсенең килүе, җаныңны алуы, соңгы сулыш бирү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям дә үлгән вакытта авыртулар кичерде. Аңын югалтып, яңадан аңына килеп, шулай азапланды. Аңына килгәндә инна лил маути сакарат дип әйтә иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Үлемнең бар ачысы ди. Шуңа күрә аны мөхтәрәм кардәшләр әлбәттә һәрбер кеше татый. Инде мөхтәрәм кардәшләр, шушы ахират турында уйлауга безгә кымачалый торган бер әйбер бар, ул да булса безнең нәфесебез. Дөньяны яратуыбыз, ләззәт теләвебез. Ахират турында уйларны шул качыра. Тәмле ашасак, тәмле йокласак, матур киенсәк, безнең инде ул ахират һәм үлем турында бик уйлыйсыбыз килми, нәфесебез бар. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, һәрбер нәрсәнең дә үзенең хәсрәте бар ди. Минем динемнең хәсрәте, шушы диннең хәсрәте ул да булса нәфес ди. Ягъни динне боза торган, дингә кымачалый торган әйбер ул нәфес. Чөнки намаз укырга кымачалый ялкаулык ул нәфес, яки күп йоклау ул нәфес. Тәмле ашау, шулай ук кымачауларга мөмкин ул нәфес. Телевизор карамы, шул ук телефонмы, интернетмы, ул да нәфес. Чөнки анда бер нәрсә эшлисе юк, сиңа күрсәтәләр. Ялкаулык шулай бит, бу да нәфес. Менә шушы нәфес ул дингә кымачаулый ди. Дине безгә генә түгел, шуңа күрә ул ахиратны да безгә оныттыра ди мөхтәрәм кардәшләр. Хасан әл-Басри бер кешене күрә, кабер өстенә утырып ашап ичеп утыра. Кабер өстенә утырган да ашап ичеп утыра. Хасан әл-Басри бу кешене күргәч әйтә,
Бу кеше мунафиқ ди, ике йөзле ди. Үлем аның ике күз арасында, аның ашыйсы килә ди. Зиратка барып, шулай бит үлемне искә төшермәсә кеше, бу мунафиқ. Ягъни моның күңелендә иман юк. Иманлы булып кылана гына бу. Иманлы булып кылана гына. Мондый кешеләрне, вактарам кардәшләр, әлеге дә баягы зират морг тирәсендә йөрсәң күрергә була. Шунда моргта мәйет юабыз. Мәйет юып маташам. Ничектер инде барбер анда бит мәйет булгач инде үзәрәк үзеңне бераз ихтирамлырак тотасың шулай бит. Бер врач моргта баш миен ачканда берсенең. Бер кулында чәнечкегә кыяр алган. Байттырып, бер кулы белән нәрсәдер актара тегендә. Кыярны кабып ала. Башын актара тегендә. Монда янда бер кыз язып утыра. Экспертиза үткәрәләр инде берәр судебный. Монда ди покраснение, монда почернение, монда гематома, монда нәрсә, үзе кыяр ашый, үзе нәрсәдер сөйли, шулай бит инде. Ул миңа бик сәер булды. Теге ярар. Бер караганда җирәнәсең инде, шулай бит. Икенче яктан караганда бу бит инде кеше нинди Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан бер заты бит бу, шулай бит. Анда әзрәк кенә ихтирам күрсәтмичә булмый. Икенче бер очракта зиратта кешене күмәргә килдек. Кабер казучылар кешене күмеп бетерделәр дә йомшак бит инде җир. Шуның өстенә утырдылар, берсе тәмәк тартып утыра. Кабер өстенә утырганда җайлы бит инде. Биек, шулай бит. Чугалисе юк, шуның өстенә утырды да тәмәк тартып утыра. Ягъни хәзерге заман кешесенең күңелендә менә бу үлем турында уйлау, ихтирам, мәйеткә карата ул инде юк, мөхтәрәм кардәшләр. Хәсән әл-Басри мунафиқ ди, теге ашап утырган кешене әйтә. Хәзер мунафиклар түгел. Хәзер кеше 200 түгел, ул даже 200 түгел ул хәзер. Ул яхшы булып кыланмый да. Ул сиңа әйтеп тора, мин начар ди. Мин шундый ди. А чё такого в этом ди? Ул сиңа әйтсәң, бер кисәтү ясасаң шулай бит. Ул сиңа әйтә, нәрсәсе бар моның ди. Нәрсәсе бар ди? Әле келә-келә мәйет баруларны әйткән дә юк, мөхтәрәм кардәшләр. Шаяра. Менә шуңа күрә дә булар бөтенесе безгә ахиратны искә төшерәсе урынга кызганычка каршы безне кай вакытта ахираттан ярак айтып та куярга мөмкин. Әмма үзенең истенә килеп төшсә, берәр авыру, берәр бәла, ул аны шундук аңлаячак әлбәттә. Шундук аңлаячак. Менә шул ук кеше, башка кешенең кабер өстенә утырып тәмәк тарткан кеше, үзенең баласы үлсә, чебен дә кундырмый ул кабер өстенә. Чебен дә кундырмый. Балам дип шунда ятачак. Менә шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә, мөхтәрәм кардәшләр, безгә сәламәт йөрәкләр насыйп әйләсен. Шушы ахиратны, үлемне, аның турында борчылу, кайгыруны Аллаһ Тәгалә күңелебездән алмасын. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о печали ахирата. Так называется эта тема. То есть, когда мы вспоминаем ахират, смерть, загробную жизнь, расставание с этой жизнью, мы всегда погружаемся в печаль. Поэтому шайтан специально делает так, чтобы мы не вспоминали об этих вещах. Отгоняет от нас эти мысли. Нам кажется, что медицина всесильна. Кто не сталкивался с медициной, ему кажется, что медицина всесильна. Что все сделают, залатают, помогут. На самом деле это не так. Кто-то думает, что болезнь какая-то, которая коснулась его, не коснется тебя. Смерть, которую унес твоего соседа или родственника, к тебе не придет. Ты так думаешь. На самом деле это не так. Это коснется всех. И умный человек, верующий человек, мудрый человек это понимает. Это понимает и готовится к этому моменту. Боится этого момента. Переживает за этот момент. Вот поэтому сахабы, ученые, они хоть перед людьми и ходили, улыбались, но на самом деле, когда они были одни с Аллахом, они плакали.
Они переживали. Они печалились. И когда они находились одни, они никогда не позволяли себе веселье. Когда они кушали, они вспоминали тех, у кого нет еды. Даже когда они ходили в баню, есть такая рекомендация от сахабов и табигинов, когда ходишь в баню, вспоминать ад. Сейчас баня – это какой там ад вспоминаешь, да? Там рай сейчас в бане. Сейчас в бане все есть. Еда, все, да, девушки. Там сейчас в бане все, это рай. Когда ты жене говоришь, я пошел в баню, она сразу у нее там в голове фантазии, да? Она же не говорит, о, мой муж пошел вспоминать ад, да? Нет. Даже сахабы, табигины, когда они встретились впервые с банями, когда они Шем завоевали, Сирию, там, Палестину и так далее, раньше это Шем называлось, завоевали, там были римские бани. И они встретились с банями. Раньше они не знали, что такое баня. И когда они туда ходили, мылись туда, у них были свои рекомендации. Что делать там, как себя вести и какое должно быть твое духовное состояние, когда ты находишься в бане. Действительно, там жарко. Это действительно жар и огонь этого мира, даже когда жаркий день, это часть ада. Аллах Тааля дает тебе почувствовать, насколько это тяжело. Но в бане есть один плюс. Ты можешь выйти, ополоснуться и больше туда не зайти. Можешь. Но в аду такого не будет. Поэтому это для тебя как раз напоминание. Поэтому сахабы или ученые, когда что-то делали, они всегда вспоминали про ахират. Что бы они ни делали. Когда они одевались, они думали, вот этих одежд у нас не будет в могиле. Будет только кафельник. Вот этой еды у нас не будет в могиле. И о Аллах, дай нам эту еду и в раю. Вот так они просили всегда. Что бы они ни делали, все напоминало им ахират. Вот так же мы, дорогие друзья, когда ты истинно верующий, что бы ты ни делал, ты должен вспоминать про ахират. Сидишь с друзьями, вспоминай про ахират. Проси у Аллаха, о Аллах, дай нам этих друзей в раю, чтобы мы вместе вот так сидели. Любое дело должно напоминать об ахирате. Вот это есть как бы истинная вера. От Ибн Мас'уда передается, он сказал, знающему наизусть Коран необходимо выполнять следующие дела. То есть, если человек знает Коран, а знает, имеется в виду не наизусть, а знает условия Корана, законы Корана, он читает и понимает Коран, то есть религию знает, как он должен себя вести. Он должен бодрствовать ночью, когда другие спят. Если ты знаешь Коран, то ты спать не можешь. Ты это время посвящаешь поклонению. Соблюдать пост, когда другие едят. Ты не предаешься этим земным наслаждениям. Пускай едят, а ты держишь пост. Оставляй эту еду на ахират. Быть печальным, когда другие радуются. Плакать, когда другие смеются. Быть снисходительным, когда другие проявляют высокомерие. Также знающему Коран наизусть нужно быть печальным и мягкосердечным. Ему не подобает быть беспечным и жестокосердечным. То есть вот эти мысли об ахирате, они ласкают его сердце и меняют его в лучшую сторону. Он становится мягким, добрым, отзывчивым. И, естественно, он печалится, что вот скоро придет к Аллаху Субханаху ва Тааля, встретиться с Ним. А что у него есть? Когда он встретится с Аллахом, он задает себе вопрос, а что у меня есть, что я сделал? 5 намазов в день прочитал, я должен это делать. Уразу продержал Рамазан, ты обязан это делать. А что у тебя есть, с чем ты пришел? Вот этот вопрос он себе задает, дорогие друзья. Шакик, рахимахуллах, сказал, нет лучшего спутника для Божьего раба, чем печаль и страх. Чем печаль и страх. Еще раз отмечу. Это твое состояние перед Аллахом, а не перед людьми. Это не значит, что ты перед людьми постоянно печальный, боишься,
У нас есть определенная маска. Когда один человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, узнав, что он пришел, он расстроился. Он не хотел его видеть. Потом тот человек зашел, а пророк, саллаллаху алейхи вассалям, улыбнулся ему, поговорил с ним хорошо, и тот человек ушел. Заметив это, сахабы сказали: «О, Расуль Аллах, ты лицемер? Зачем? Вот ты не хотел его видеть, а тут улыбнулся». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Нет, это, говорит, адаб и радушие. Это знак приличия. То есть так положено. Это не лицемерство. Это не лицемерство. Поэтому, когда мы общаемся с людьми, у нас есть определенный адаб. Улыбаемся, говорим комплименты, здороваемся. То есть это не значит, что ты печальный. Говоришь: иди отсюда, я думаю об ахирате, да? Посылаешь своего друга куда-то. Не мешай мне плакать. Я боюсь Аллаха. Иди отсюда, да? Нет. Человек приходит, ты с ним общаешься, все нормально. Но когда ты с Аллахом, твое состояние души и сердца – это печаль и страх. За то, что будешь в судный день. Опять-таки не за этот мир. Что я буду есть, что я буду пить, где я буду жить. А печаль и страх про судный день. Я вам скажу, дорогие друзья, что сейчас мусульмане переживают меньше всего из-за ахирата. Меньше всего из-за ахирата переживают. Больше всего переживают, как детей вырастить, откуда найти хорошую работу, не сломается ли машина или еще что-нибудь. А переживать надо как раз за великие дела, за судьбоносные дела. Остальное это все приходящее и уходящее. Оно всегда будет таким, изменчивым. Шахих продолжает и говорит: он печалится за прошлые грехи, испытывает страх из-за незнания того, что ожидает его в будущем. Вот это и есть, дорогие друзья, печаль и страх. Хаким, рахимахуллах, сказал: кто не печалится из-за 3 вещей, тот не познал печаль и радость. Кто не печалится из-за 3 вещей. Первое. Печалится об имане. Думать о своем имане. Смогу ли я покинуть этот мир с иманом, дорогие друзья? Это очень самый наиважнейший вопрос. Никто из нас не знает, в каком состоянии он покинет этот мир. Мы думаем, что вот мы мусульмане, и у нас иман сильный. Когда? Когда мы после джум'a намаза кушаем балиш. В этот момент иман у нас самый сильный момент имана. Пик. Рядом мусульмане все сидят. Никто от тебя ничего не просит. Даже в тот момент, конечно, мы можем проявить малодушие. Когда смотришь, что у твоего соседа ложка больше, чем у тебя, уже начинаются вопросы имана, да? Уже начинаются вопросы имана. Он больше ест, чем я. Даже в этот момент. А когда придет какое-то испытание, а самое большое испытание – это смерть, в каком состоянии ты умрешь? Сможешь ли ты сказать «Ля иляха илляллах»? Может быть, к тебе закрадется какие-то сомнения в голову, и ангел смерти придет к тебе в этот момент. Ты даже не успел передумать. Аллаху а'алям. Поэтому ты должен переживать, смогу ли я уйти с иманом из этого мира. Второе. Печалиться о повелениях Аллаха. Выполнял ли ты должным образом эти приказы? И третье. Печаль о врагах. Смогу ли я освободиться от них? Это уже земной вопрос. Печаль о врагах. У человека есть друзья, есть и враги. Если у человека нет врагов, значит, рядом с ним очень много лицемеров. Враги должны быть, дорогие друзья. Это нормальная вещь. Незнание своего врага – это тоже ошибка. Самый главный враг, конечно, шайтан. И ты сам себе. Но есть темные враги тоже, которые желают тебе чего-то плохого. Пока ты сам этого не видишь. Есть такое, у всех это есть. Раньше это чувствовалось больше, потому что раньше людей могли убить на улице. Видеокамер нет, прокуратуры нет, ничего нет. То есть люди все равно как-то были обеспокоены.
Вот недавно один чеченский парень убил осетинскую девушку. Читали, да, про это, наверное? Таксиста, девушка-таксистка. Подвезла парня, а он взял, хотел у нее машину отобрать и ножом заколол. Я не знаю, как это... Как это можно вообще, да? То есть просто взял ножом и убил человека. Какие мысли должны прийти тебе в голову? И потом чеченская делегация пришла к этой семье, чтобы уладить, чтобы не было кровной мести. Оказывается, по кровной мести за одну женщину могут убить 2 мужчин из этой семьи. В любой момент. Представляете? Вот твой брат кого-то убил, а ты ходишь и оглядываешься. Вдруг за тобой придут. Вышел на улицу, и все, не вернулся. Понимаете, как это серьезно? Конечно, возможно, эта кровная месть по тем временам была нужна, чтобы сдерживать людей от таких вещей. Потому что если не будет кровной мести, там, наверное, поубивали бы все друг друга. Преступление было бы больше. А так хотя бы тебя это будет сдерживать. Ответственность не просто за себя, а еще за этого человека, за родственников. И на чем и что они решили? Они решили так. Этого, когда человека посадят молодого, отсидит, он говорит, когда выйдет, если, говорит, выйдет из тюрьмы, родственники вот этой девушки будут решать его судьбу. То есть это не значит, что никого не убьют. Представляете? Это значит, что его родственников не тронут пока. Уладили, понимаете? Уладили, они еще деньги принесли туда-сюда. Но судьба этого парня все равно еще будет решаться семьей этой девушки. Понимаете? Поэтому враги, они есть, дорогие друзья. И раньше их было больше. Сейчас мы более или менее не опасаемся уже, альхамдулилля. Но все равно переживаем. От Абдуллаха ибн Мас'уда передается хадис. Пророк ﷺ сказал: «Ма мин абдин му'мин яхруджу мин айнайхи думугун, ва ин кана мithlu ра'си dhубаби мин хашьяти Аллах, thumma юсибу шай'ан мин харри ваджхихи, илля харрамаху Аллаху аля нар». Если, говорит, у человека выйдет из глаз слеза, хотя бы, говорит, с головой мухи. То есть маленькая слезинка выйдет, но не просто так, а из-за боязни Аллаха, и по этой щеке потечет эта слеза, то Аллах не будет сжигать это лицо в аду. То есть этот человек освободится от ада. Из-за страха перед Аллахом, если человек проронит слезу. Из-за страха перед Аллахом, вот кто-нибудь плакал, если честно, вот, задайте себе вопрос. Из-за страха перед Аллахом. Плакали много раз по разным причинам. Да, Санта-Барбару смотрели, наверное, плакали, да? Знаю, Титаник, когда смотрели, наверное, плакали, да? Бывали такие моменты. Гарри Поттера, может, кто-то смотрел и плакал. Аллах ва'алям. Но когда ты вспоминаешь Аллаха, слеза не идет, понимаете? У многих, я не говорю только про себя. Но если сможет человек это сделать, значит, Аллах Тааля освободит его от ада. Почему? Потому что у него искренняя вера. Он искренне верит о встрече с Аллахом. И поэтому он заплакал. Вот это, дорогие друзья, тоже очень важно. Передано, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, читал до рассвета аят и плакал. Бисмиллахи рахмани рахим. «Ин тугадзибхум фа иннахум айбадук, ва ин тагфир лахум фа иннака антал азизуль хаким». Этот аят переводится как: если, говорит, ты будешь их мучить, то это твои рабы по отношению к Аллаху. А если ты их простишь, поистине ты великий и мудрый. Читал этот аят и плакал пророк, саллаллаху алейхи вассалям, до рассвета, до утра. Потому что боялся мучений Аллаха субханаху ва тааля. Да, Аллах Тааля всемилостивый, слов нет, но Он справедливый.
и наказание получит человек. А если человек сам себе оценку дал, он 100% уверен, что он будет в аду. Если он сам себе оценку дает правильную, он 100% уверен, что он будет в аду. Если кто-то скажет, что я буду в раю, это человек высокомерный. Как мне один хазрат сказал, кто, если, говорит, не мы попадем в рай? Кто, говорит, если не мы, да? Там амбразуру лежит. Этот хазрат уже ушел из этого мира. Я его видел во сне. И что самое удивительное, дорогие друзья, я видел его в очень хорошем состоянии. В очень хорошем состоянии, понимаете? Один раз он идет по улице с сумкой. Я подъезжаю к нему, я говорю, давайте я подвезу вас до дома. Он говорит, нет, говорит, я пешком. У него, оказывается, день рождения. Я говорю, вы будете справлять день рождения здесь? Аж уткалясыз мы как бы, людей будете собирать? А он мне говорит, мое день рождения, говорит, справляют уже в Мекке, говорит. Он мне говорит, там, говорит, уже накрыли столы, там, говорит, справляют мой день рождения. Он более 7 раз делал хадж. Ну, практически каждый год он ездил. Может, даже там 10 было, Аллаху а'алям. Что самое удивительное, иншаллах, может, он даже попал в рай, да? Иншаллах. То есть, вот поэтому, кто если не мы, да, иншаллах. Может быть, это и работает, но я не думаю, что по отношению к нам у нас слишком мало благодетелей, на самом деле. Очень мало, дорогие друзья. Поэтому надо побольше делать хороших дел искренне ради Аллаха, печалиться и бояться Аллаха, и надеяться, естественно, на милость Аллаха. Но даже если мы бы попали в рай, то все равно от счастья бы все равно плакали бы, понимаете? То есть слезы никто не отменяет. Поэтому постараться надо, чтобы сердце было таким мягким, чтобы мы действительно боялись только от страха перед Аллахом, а не из-за этого мира. Из-за обретения этого мира или из-за потери этого мира. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء